Зәңгәр экрандар янына үзенең 70 яшьлек алтын гомер байрамын билдәләүче Исмәгыйлова Кәримә Әбделкәрим кызын сакырабыз. Матур табигатьле олы Өек буенда урынлашкан Моразым авылында кыштың матур көнендә гаиләле беренче бала булып, Әбделкәрим менән Миңлебикә Әмировтарның мөхәббәт емештәре Кәримә исемле кыз дөньяга аваз һала. Кыз бала үсеп, гыйлем алып, буй еткергәс, ошо авылдың асыл егете Исмәгыйлов Шакирян менән кавышып, матур итеп туй яһайлар. Улар икеһе лә Күгәрсен совхозында алдынгылар рәтендә хезмәт күрһәтәләр. Өс балага гомер бүләк итеп, хәзерге вакытта апайыбыз өләсәй, кәрсәй булып, янсәрдәрен тәрбияләргә ярдәм итә. Без ике һылыуы, өс кустыһы Кәримә апайыбызды хөрмәт итәбез. Уны әсәйебез кеүек күрәбез. Уның кәңәштәрен тыңлап, ихтирам итеп, уга исәнлек, һаулык, озын гомер, үстергән балаларының изгелекләрен күреп, шатлык, куаныста яшәвен теләйбез. Туган көнең менән котлап теләйбез изге теләктәр, мәңге Раббым рәхмәттәре булһын һиңә бүләктәр. Ходай биргән гомереңде яшәргә насыйп итһен, авырулар, насар кәеф килмәһен, кире китһен. Йоклаганда ике якта фәрештәләр ултырһын. Һәр көн иртән күзең ачкас, бәхетең көтеп торһын. Күпме булһа ердә изге теләк, без теләйбез барын да, аппак кардар кеүек бәхет яуһын туган көндең һәр бер таңында. Йөрәгеңә йыйган яхшылыктар, изгелектәр булып кайтһындар. Туур таңдар алып килһен һиңә сәламәтлек, бары шатлыктар. Иң изге теләктәр менән тугандарың, балаларың, дусларың. Хөрмәтле Кәримә Әбделкәрим кызы, якындарыгызның изге теләктәре тормышка ашһын. Көндәрегез күтәренке кәефтә, именлектә узһын. Тугандарыгыз һайлаган йыр бүләк күңелегезгә хуш килер дип ышанабыз. Юбилейгыз котлы булһын. Тугайдагы сәскәләрдән тик актарын мин һайлайым. Чөнки улар күңелеңдән сагылышы бит апайым. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәнең таждарын да ысык тамсылары уйнай, яш сылаткан бит алмаңдан берүбәйем әле апай. Ак сәскәләр, төстәренә сафлык яйган, һинең олы йөрәгеңә минең дә хисләрем һыйган. Ак сәскәләр бүләк итә